Хәерле көннәр, хәерле кичләр. Кадерле тыңлаучыларым, күптән түгел туган якларга кайттым. 24-26 апрель көннәрендә исә Казан шәһәрендә узган 3-нче Бөтендөнья татар хатын-кызлары корылтаенда катнаштым. Бераз соңлабрак булса да, әлеге онытылмас 3 көн хатирәсен һәм туган илгә сәфәр хисләрен сезгә дә җиткерәсем килә. Төркиягә киткәндә Казанның Тукай аэропортында язылган парчамны укыйм. Рәхим итеп тыңлагыз. 3 багаж. Парча. Автор Айзрә Гәрәева Акчура. 3 багаж өстерәп китеп барыш. Иң авыры авыл күчтәнәчләре белән тутырганы. Әни үстергән үрдәктән башлап балга кадәр битанда. Бераз кечерәгендә Казан тәмтемнары. Өченче күңел багажының ни авырлыгын, ни күләмен төгәл генә әйтә алмам. Әмма иң күп теркелдәгәне шул. Менә без Тукай аэропортында чемоданнарны үлчәтәм, тапшырам. Таможняга җитәрәк күңел багажын актарам. Таможниклар мине. Чит ил валютасы бармы? Юк, үзең генә ачасыңмы? Әйе. Нинди максат белән барасың? Яшәргә. Күңел багажын ошо вакыты җиткәнче актарырга өлгерермен дип, аэропортта аулаграк почмакка елышам. Ниләр генә юк, ниләр генә. Әллә соң барысын Казанда калдырыйммы? Җиңелрәк булмасмы? Ниләр барсың? Авыл урамы буйлап атлап киләм. Елның иң самими, саф мизгеле яз башы белән очрашудан кәеф күтәрелә. Тирә-юньдә яңа гына ерак юллардан кайткан сыерчыклар сөенече яңгырап тора. Менә без дә кайттык дигән төсле берсен-берсе уздырып сайрашалар. Күрәм, хуш килдегез. Көзен иске шәһәрдә очрашырбыз дип җаваплыйм. Күзем исә еракта кардан арчылып килгән кырда. Кар берничә көндә эреп беткәнгә кызганыч кебегрәк. Әмма язмышы билгеле. Күпрәп кенә яз кояшын куркыта алмассың. Казан урамы буйлап атлап киләм. Яңа чәчәккә берләнгән шомырт чәчәкләрен тотып карыйм. Үзеннән-үзе гомер дәвам итүенә кайта алуыма шөкер әйтәс килә. WhatsApp'ка килеп төшкән фотоларда иске шәһәрдәге ишек алдында каен җиләге ак чәчәккә күмелгән. Язгы аклык үзе бер яктылык шул. Ничек аерылмак кирәк? Күптән күрешмәгәннәр белән очрашулар, исән-сау булуга сөенүләр, үткәннәрне искә төшерүләр, барысы бергә тупланып алганнар да җылы мизгелләр булып җанны җылыта. Бу җылылык әле кабат кайтканга кадәр миннән калмас. Китәргә җыена башлаганда Татарстанның Төркиядәге илчелегеннән татар хатын-кызлары корылтайы Ак калфак оешмасы турында хәбәр җибәрделәр. Билет алынган. Ирем күп сөйләшеп тормый. Милләт эше, күчерермен ди. Китәргәме, калыргамы дип икеләнүемне акылыма килгән бер хатирә тәмам җуйды. Элек Төркиядә яшәгән бер татар апайының Казаннан алып килгән калфагын салмыйча, хәтта базарга да киеп йөргәне турында сөйләгәннәре бар. Татар ханымы килә дип, аны базарчы халык әллә каян күреп, белеп торган диләр. Әйтерсең, юк дисәм, шул мухаҗир татар апаларының хатирәсен яза алмам кебек. Корылтайда чыгыш ясарга диләр. Мин соңгы 20-30 елда күз алдыбыздан китмәгән хезмәтләрен, гомерләрен халыкка, милләткә хезмәт итүгә багышлаган Татарстанда яшәүче олы яшьтәге апаларны искә төшерәм. Алар сөйләр дим. Син үз иҗатың китабың турында, Төркиядәге язуларың турында сөйләрсең дигәч, ризалык бирәм. Менә ул тиз-тиз язылган һәм тыйнак кына сөйләнгән чыгыш. Мөхтәрәм президиум әгъзалары, мөхтәрәм кунаклар, кадерле ханымнар, туташлар. Барыгызны да Төркия татарлары исеменнән кайнар сәламлим. Төркия татарлары милләтебезнең бер өлеше. Аларга кагылышлы мирас өйрәнелгән кебек, әмма өйрәнүне көткән өлеше дә җитәрлек. Мин иҗади эзләнүләремә Төркия татарларын язуларым аша булса да, бабалары җиренә кайтару, Казандагыларга чит илдә сакланган хатирәләрне җиткерү теләге белән тотындым. Эшемне күбрәк Төркиядә алып барам, әмма иң беренче чиратта Татарстан укучыларына тәкъдим итәм. 6 ел дәвамында читтә яшәүче бик күп татарлар белән аралаштым. Алар хакында Татарстан басмаларына язып торам. Чөнки шишмә башыбыз монда. Шушы 6 елда кайбер күзәтүләрем, кыскача иҗади эшчәнлегем белән таныштырга телим. Күпләребез диңгез буйларындагы ярым җимерек таш хәлендәге борынгы грек-рим тарихи хәрабәләрен карап йөрергә ярата. Шуларны меңләгән галимнәр өйрәнгән. Менә татарлыкны дөнья күләмендә алай тиз генә таш рәвешендә күреп, карап йөреп булмый. Ул хәтер диңгезенә бәлки меңләгән, бәлки миллиардлаган ком бөртекләре булып сибелгән. Хәтер диңгезе бер карыйсың татарларның күңел кыюсы төбенә сыйган. Янә бер карыйсың кагаз басма дөньясы рәвешендә. Тагын гөрбәт юлларындагы тукталышларда озын моңлы көйләр, сер бирмәгән шаян җырлар булып яңгырый. Менә шуларның берсен бик таныш тоелганын Иске шәһәрдәге татарлар музеенда саклана торган кулъязма блокноттан укып китәм. Бу җырның Төркиягә килүенә ким дигәндә 1 гасыр.
Ey gaziz millet, zayıfsın, boş ime, oş yüzün. Ey alma ağaçları, sarı sandıgaçları. Qora taqrar baq bu tenge, urli yaqqa sol kuzing. Ey alma ağaçları, sarı sandıgaçları. Ko'p yuqlading bu jihanda, jeygan o'rining jey hazir. Ey alma ağaçları, sarı sandıgaçları. Indi örnek al o'zingga, boshqa millatdan hazir. Ey alma ağaçları, sarı sandıgaçları. İkinci bir jırning sözlerin zamanında Türkiye'de Tatarlar deb atalgan avulga negiz salgan nesil davamchisi chiqargan. Çitten gelip yurtlar saldık. Bileklerini taldırıp şol, bileklerini taldırıp. Enkiyetke ulip bitkeş, gittik şitke kaldırıp. Qarqazları bir iş qaştın, baralar da baralar şol, baralar da baralar. Enkiyetke ulip bitkeş tarala iken balalar. Enkiyetke birgeleşip tura almadık bigrek, bu dünyanın nujasından ibret alırga kerek. Qadirli hanımlar, tutaşlar. Tatarlıq ruhu singen merjenge teң birnişe qum bürtügi көңіл kıyısına otursa, әбилер, әнилер мәхәббәте, ғорурлыгы нәсихәте белән терелсә, сакланса, әллә нинди вакыйга давыллары кузгалса да ошып юк булмый икән. Эпикей дип аталган китабыма кергән әсәрләрне язганда мин менә шуңар инандым. Китабымны Татарстан китап нәшрияты социаль әһәмияткә ия әдәбият республика программасы кысаларында 2021 ел азагында Казанда бастырып чыгарды. Рәхмәт яусын. Әсәрләремнең геройлары нигездә гамәлләре белән танылган милләттәшләребез. Төркиядәге татар авыллары Кырык-Йөк, Икепынар, Гөрсү, Әфәнде күпереннән чыккан, Истанбулда иске шәһәрдә туып үскән милли җанлы татарлар. Әсәрләрне язганда татар авылларының барысын йөреп чыктык диярлек. Хәзер инде Төркиядә мухаҗирләрнең 4-5 буыны, яңа туганнарында исәпкә алсаң 6-7 буыны яши. Шушы сабыйларга элеккеге ватаннарында калган бабайлары исемнәрен кушучы әниләр дә бар. Хәтер саклансын өчен. Татарлар Ирактан bir кунак килсә, хәзер тупланып алалар, үз әти-әниләреннән отып калганнар җырлап утыру, гөрбәт җирләрдә үзләрен татар буларак сакларга ярдәм иткән, иң самими, иң кадерле, иң халыкчан bir милли гореф гадәткә әверелгән. Татар көйләре туган телебез инкыйлабка кадәрге буын күңеленнән шишмә суыдай шилтерәп аккан. Мең төрле гөрбәт юллары аша Төркиягә килгән дәвамчылары әйтерсең туган җир куеныннан бәреп чыккан саф суны еракларга озаткан шишмә улагы, аларны меңәр чакрымнарга ташыган. Үз тавышлары, моңнары, илһамнары белән байыткан. Бөрек туган илнең көй шишмәсе, теле, мирасы кибә күрмәсен дип саклаганнар. Алла буйрса, алга табыда туган җир куеныннан бәреп чыккан рухи шишмәбез кипмәс. Bir gene misal getirem. Бүгенге көндә Төркиядә фән әһелләре, араштырмачылар, язучылар арасында татар хатын-кызлары булуы горурлык. Асу Камалиева, Рамилә Яруллина, Лейсән Шахин, Шулпан Панзариф Шетин, Илсия Рәмиева, Алия Муталлимова, Роза Корбан, Зилә Нәҗипова, Төркиядә туып үскән Идел Төркмән углы, Мулин Гирешмән, София Корбан, Сәвия Урал Утмур, Фатма Дундар, Фатма Нур Өстундал ханымнар, өлкән яшьтәге мәртәбәле Гөнү Пултар һәм башкалар бүген дә халкыбызның фәнни әдәби мирас сагында торучылар, башка милләтләргә рухи кыйммәтләребезне танытучылар. Чыгышымны китабыма кергән «Ике әни» дигән әсәремнән бер үзекне укып дәвам итәсем килә. Ул тасырның 100 еллыгын бәйрәм иткән көннәрдә язылган иде. Бу 100 еллык төрле илләрдә үскән, тамыр җибәргән, гомер кичергән милләттәшләребез күтәргән дәвр ул. Чөнки Татарстанның ата-бабаларыбыз җиренең һәр чоры, һәр 100 еллыгы дөнья буйлап сибелгән миллионлаган татар халкының тарихы, үткәне һәм үтә алмаган чакрымнары, хәтта еллары. Бүгенгесе һәм киләчәге, балаларының киндек кан тамган җире, бабаларыннан кан белән күчкән җир-су хисе, михнәтләре һәм өметләре, байлыклары, мираслары һәм югалтулары, моң, тел, дин берлеген тәшкил иткән рухлары, бу берлекне җыйган мизгелләре һәм моны геннары аша тоеп яшәгән чаклары. Бу 100 еллык, йөзләрчә, меңнәрчә әниләр күтәргән дәвр ул, һәм аның әниләр алдында үз хисабы бар. Чөнки бу дәврне әниләр Уф Алла арбасына җигелеп тартканнар. Унар бала табып, багып, Герой ана исеме белән данлаганнар. Кара төндә колхоз сарыкларын ашарга килгәч, ач бүреләрне таяк белән куып йөргәндә, һәр төрле бәләгә каршы курыкмыйча чыгып саклаганнар. Аннары сугышта югалган балаларын, ирләрен көтеп, сагыш итеп гомер иткәннәр. Бу 100 еллыкта төрле басымнар корбанына әйләнгән әтиләрен, ирләрен сагынып яшерен генә кан яшь түккәннәр. Мухаҗирлеккә чыгып китәргә мәҗбүр кардәшләрен юксынып яшәгәннәр. Качапса Аллаһтан ярдәм сорап намазын укыганнар, дугасын кылганнар, диспесен тартканнар. Бер күрешүгә зар интизар читтәгеләр исә балаларына, оныкларына нәсел мирасын, рухи көчләрен, җир-су, ватанны сөю, кардәшлек хисләренә төреп калдырганнар.
Her iki tarafta, hem vatanlarında hem şi yerlerde, illerde yaşayan enilerinin kalplerinden sarkıp çıkan izgi tilekleri, Allah'tan tuğan yerlerin yarlıqağını, azaplardan, ağırlıklardan arındırını sırap kılgandıqları dövrünü aşı yaralarından şifalagan. Әбишік жырлары, моңлы мünәҗәтләре, үзәк үзгеш бәйтләре дәвренең хәтерен сихәтләп торган. Бу 100 еллык, 100 төрле дава һәм көч-куәт бирүче кипкән мәтрүшкәләр, кипкән юкә чәчәкләре дәвре. Сүземне тамамлап, агымдагы 100 еллыкта әниләр язмышында үткән дәвр ашылары кабатланмавын, милли рухлары нык булып, шишмә кебек челтерәп торуларын телим. Хатын-кызлар курылтайында катнашырга, шушында сезнең алга чыгып кайбер фикерләремне җиткерергә, язуларым турында сүз әйтергә насыйп иткән Аллаһыма мең шөкерләр. Шушы курылтайны оештырган, чакырган Ак Калфак оешмасына рәхмәт. Тыңлавыгыз өчен барыгызга да зур рәхмәт. Чыгыш тәмам. Пленар утырыш беткәч, соңыннан әсәрләремне укучылар берәм-берәм яныма килеп, үз уйлары белән уртаклаша башлагач, алайда килгәнмен, алайда чыгыш ясаганмын дип исендем. Сочидан, Уфадан, Казаннан һәм башка шәһәрләрдән килгән матур күркәм татар апалары әле бер, әле икенче әсәрләрем хакында фикерләрен әйтә, кайберләре кат-кат куйганны сөйли. Мондый язучы һәм укучы арасында гына була ала торган дулкынландыргыч мизгилләр язган кеше өчен никадәр кыйммәтле икәнен аңлата алмыйм. Әлбәттә, чын күңелдән рәхмәт әйтеп шикләнәм. Чынлыкта аларның җылы сүзләреннән күңел нишкәрде. Никадәр илһам үстәделәр бит. Күңел багажымның яртысы шул илһам белән тулы. Бик зур рәхмәт сезгә. Үзем бер ара башкалар белән сөйләшәм, үзем залдан чыгып барган халыкка күз ташлыйм. Теге юлы күз алдыма килгән апаларны эзлим. Кайберләрен күрдем, олыгаеп баралар кебек. Алардан соң килгән 50-60 яшьлекләр җай гына таралыша. Ә без 40-50 яшьлекләр кая. Алар эшләренә ашыга. Шундый бер томанлык, башка бер сүз таба алмадым. Бар. Һәм бу безнекеләргә генә хас күренеш түгел. Кешелек дөньясы шундый шыр кичдә димме. Һәркем үз эшендә төсле, үз консервасында. Мин моны 6 ел элекеге Төркия белән хәзергесен чагыштырганда да Казанга элекеге кайтуларым белән бу сәфәрдәге очрашулардан да чыгып әйтәм. Шунысы да чын барлык. Һәркем үз консервасында 100 төрле эш башкара, 100 төрле уй белән яна. Санап белеп термәле түгел. Үземнең дә шулайрак үз елымда йөреп ятыш. Һәм шуны истисе килә. Бу тойгы хәтта 11 мең кешелек җәмәгать белән намаз укылган республика күләм ифтарында да сизелде. Курылтайның икенче көнендә кайсы буын вәкиленә карасаң да җан кергән иде. Кайсыдыр ачулана, кайсыдыр шамаил ясау серләрен өйрәтә, башка берсе телебез турында борчылып шигырь сөйли. Тәҗрибә уртаклашуга, бер-берсе белән якыннан аралашуга, фикерләшүгә мөмкинлек биргән чаралар аларның үз дөньяларыннан чыгарды төсле. Курылтай шул мизгелләрдә кирәклеген күрсәтте. Моннан тыш киләсе елларда безнең буын галимәләр, каләмияләре пленар утырыш көнне үк актив катнашып, үз эшләрен, фикерләрен күбрәк аңлатсыннар иде дигән теләк уянды. Дөрес, икенче көнне безне Казанның төрле уку йортларына да алып бардылар һәм бик шәптеләр. Иң хәтергә уелганы Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институтындагы эшчәнлек белән танышу булды. Ана теле онлайн мәктәбе һәм Каюм Насыйри институты хезмәткәрләре курылтайда катнашучыларны иң кирәкле һәм мөһим мәгълүматлар белән баетты. Татар теле белән кызыксынучылар өчен ана теле онлайн мәктәбе заманча тел өйрәнү ысулы. Онлайн мәктәпнең интерфейсы 3 телдә бирелгән: татарча, русча, инглизчә. Курылтай көннәрендә тагын берничә мизгел Сөембикә журналы бәйрәме һәм быел Дастаннар елы икәнне искә алып оештырылган Калфак туе татар халкы мәдәниятенең бай һәм шанлы сәхифәләрен ачты. 3нче көн бөек шагыйребез Габдулла Тукай һәйкәленә чәчәкләр салу, бергәләп һәйкәл каршында туган тел җырын башкару белән хәтергә уелды. Беренче мәртәбә татар хатын-кызлары курылтайында катнашу, ак калфаклар белән якыннан танышу тәҗрибәсе, якты хатирәсе күңел багажымның күп өлешен биләде. Делегатлар шушы зур чараны оештырган Бөтендөнья татар конгрессына Ак Калфак оешмасы җитәкчесе Кадрия Рәис кызына рәхмәт сүзләре белән таралыштылар. Төрле төбәкләрдән, илләрдән җыелган хөрмәтле татар хатын-кызлары белән аралашу, чарада танылган авылдашым язучы Айгөл апа Әхмәткәлиев белән очрашу минем күңелдә горурлык хисен арттырды. Аэропортта хатирәләремне барлыйм. Кабат күңел багажын актарам. Бәлки барыбер калдырырлык берәр нәрсә чыгар. Әйе, менә кесәләрендә ниләрдер бар. Багаж кесәләрендә гадәттә кирәге калмаган иске билетлар кала. Юк икән, кесәләр Төркия татарларына сәламнар белән тулган. Сәламнар янында танылган татар шәхесләренең инкыйлаб елларында Төркиягә чыгып киткән кыпылчыкларын табырга булышуны сораган үтенечләр, тагын язарга эзләнергә идея, фикерләр. Буларны һич калдырмам. Менә шулай. Багаж актаруны самолетта очканда да дәвам иттем. Әллә шуңа күрә Истанбул аэропортында теге ике багаж күчтәнәчләр белән тулганы күбрәк теркелдәде.
İstanbul boğazında dünya haline işare yasaganda iki kema qara qarşı tura. Birsi harbiy, ikincisi yolçular degenen. Tilde bari bir tilek qabatlana. Dünyalar tanıştırsın idi. Tinglavıgız için rahmat. Okudu avtor Aysira Kireyeva, Akşuru. Onların günleri